достар, туганнар, гази милләттәшләр. Беренчедән сезгә барыгызга да Бөтен дөнья татар конгрессы исеменнән, аның 400-дән артык оешмалары исеменнән безнең кайнар сәламнәребезне тапшырырга рөхсәт итегез. Яшьләр форумнары инде менә күреп торабыз 6-нчысы. Шөкер, елдан-ел җыелган сайын без яңа яшьләр буынын күрә барабыз. Узганнары китә бара, яңалары килә бара. Миңа күптән түгел сорау бирделәр. Менә яшьләр оешмасында бик әйбәт эшләгән яшьләр, аларның яшьләре 30-га җиткәч нишләргә соң дип. 30-га җиткәч беренчедән өйләнергә кирәк. Кияүгә чыгарга кирәк. Гаилә кирәк кирәк, татар гаиләсе кирәк. Аннан соң инде безнең оешмалар җитәрлек, аларның лидерлары шулай улгая бара. Шушы лидерларны алыштырырлык лидерлар тәрбияләргә кирәк үзегездә. Яшьләр бүген креатив, яшьләр бүген дөньяны аңлый, яшьләр бүген күп күрә, күп аралаша, күп белә. Шуңа күрә дә сезгә чын лидерлар булып формалашырга тулы мөмкинлекләр бар. Безнең әлегә күптән инде үз җилкәләренә салган олы агайлар, җиңилләр, апайлар, алар күбесе инициатив рәвештә үзләренең булган багажлары белән, күбесе укытучылар, күбесе белемле галимнәр, күбесе белгечләр, алар үз җилкәләренә шушы йөкне салып, милләтебезнең шушы чордагы мәнфәгатьләрен үз җилкәләренә салган кешеләр. Аларга әллә ни старт алып, әзерләнеп торган мөмкинлек булмады. Сезнең бүген зур мөмкинлекләрегез бар. Яшь арасы төрле Татарстанга килүләр күбәйде. Без элегрәк ул хәтле күп чакыра алмыйдык. Бүген күреп торасыз, 1 ел эчендә генә әгәр дә мен бүген быелгы чараларны санап китсәм дә, аңа бер кулның бармаклары җитмәс иде. Без яшьләрне менә җыябыз, без хатын-кызларны җыйдык, без татарның имамнарын җыйдык, без татарның авыл эшмәкәрләрен җыйдык, һәм башкалар. Менә Еңгенне абый сөйләгән күп мәсьәләдә нинди инициативалар, нинди очрашулар, нинди форумнар, нинди конкурслар, олимпиадалар, булар барысы да татар милләте яшәсен өчен, татар яшьләре формалашсын өчен үткәрелә торган бик күп санлы чаралар. Татарстан бүген элек булмаганча мөмкинлекләре зур булган республика, дәүләт. Шуңа күрә дә безнең инде үзебезнең яшьләребезне тиешле дәрәҗәдә үзебез теләгәнчә, үзебезгә кирәкле итеп, милләтебезгә кирәкле итеп формалаштырырга бөтен мөмкинлекләребез бар. Без бик күп төбәкләрдә, бик күп җирләрдә татар яшьләренең активлашканын күреп куанабыз. Әле менә шушы форумнар башланганда безнең бер генә махсус оештырылган яшьләр оешмалары юк иде. Олылар оешмалары тирәсендә кайбер җирләрдә яшьләрнең алар канат астында эшли торган төркемнәре бар иде, ләкин үзләре махсус оешма булып теркәлеп, менә без бүген инде Бөтен дөнья татар яшьләре форумын конгрессның канат астына чыгарып, аны шулай ук Россия Юстиция министрлыгында теркәргә кирәк дигән фикергә килдек. Чөнки яшьләрнең оешмаларының эшләү формалары елдан-ел киңәя бара, байый бара. Шуңа күрә дә илнең дә мөмкинлекләре арта бара, төрле грантлар, төрле мөмкинлекләр. Бу мөмкинлекләрдән файдалану өчен яшьләрнең оешмасы шулай ук тулы канлы махсус теркәлгән һәм бер көндә ябып та куя алмый торган, бер нинди икенче форматта күчерә дә алмый торган хәлгә китерелергә тиеш дип саныйбыз. Шуңа күрә дә киләчәктә менә шушы Бөтен дөнья татар яшьләре форумы, минем уйлавымча, татар яшьләренең дөньяда төп оешмасы булыр дигән фикердә калам мин. Һәм шуңа уңышлар телибез. Инде татар дөньясы тормышы, татар конгрессының әлбәттә төп вазифасы ул татар дөньясын яшәтү.
Biz bugün менә 20 ел үткәннән соң инде авыз тутырып әйтә алабыз, татар дөньясы дип сөйлибез. Ул чыннан да татар дөньясы бар. Безнең 37 илдә, дөньяның 37 илендә татар оешмалары бүгенге көндә эшли. Русиянең инде 70-кә якын төбәгендә татар оешмалары үзләрен күрсәтеп, башка милләтләрнең оешмалары алдында бер җирдә дә мин аларны ниндидер арттан сөйләүче итеп күргәнем юк. Алар киресенчә шушындагы хакимиятләр белән, шушындагы башка милләтләр белән уртак тел табып, дустана эшләп киләләр. Бу әлбәттә безнең зур уңышыбыз, бу Татарстан Республикасының уңышы, чөнки татар дөньясына Татарстан таянып яши, татар дөньясы әлбәттә Татарстанның уңышлары белән куанып, Татарстанның уңышлары белән горурланып яши. Чыннан да кайда гына барма, илнең кайсы гына җирендә булма, дөньяның кайсы гына илләрендә булма, әнә әйттеләр, элек бутыйлар иде Казакстан белән, бүген инде бутау түгел, Татарстанның президентына дөнья корпорациялары, транснациональный корпорациялар дип әйтәләр, бөтен илләрдә дә эшли торган корпорациялар Татарстан президентына чират торалар кабул итәр өчен. Чөнки Татарстан инвестициялар кертү ягыннан да, Татарстан мөнәсәбәтләр кыру ягыннан да ул инде бүген бик ышанычлы партнер санала. Шуңа күрә дә әлбәттә инвестициялар кертүдә илнең башка төбәкләр белән чагыштырганда шактый уңышлы бара. Татарстанның уңышлары безнең татар дөньясының уңышлары белән бик тыгыз бәйләнгән. Шуңа күрә дә менә нинди генә biz төркемләрне чакырмыйк Казанга безнең милләтебезнең рухы бирдә беркән. Без сезнең татарның рухы Казанда, Татарстан җирендә формалаша, Татарстан мәдәнияте, сәнгате бирдә формалаша. Шуңа күрә дә бирдән бик күп рухи байлык илебез буенча, төрле илләр буенча татар дөньясына татарга тарала. Татар яшьләре форумы инде ул безнең проектларның уртасында. Без менә ничә елдан бирле яшьләр форумы барлыкка килгәннән соң без Татарстан югары койрыкларына чит җирләрдән, чит төбәкләрдән татар яшьләрен кабул итүне башладык. Беренче елларны бик авырлык белән барган эш инде бүген шактый зур күләмдә узган елына менә әйтеп китим, 500-дән артык татар яшьләре безнең Мәгариф фән министрлыгы белән Бөтен татар конгрессының махсус юлламаларын алып, Татарстан югары койрыкларына укырга керделәр. Бу елда шуннан ким булмас дип өметләнеп торабыз. Әгәр дә татар яшьләре Казанга килеп, шушы татар мөхитендә укый алалар икән, бу безнең киләчәктә шушы төбәкләрдә, алар яшәгән илләрдә татар тормышы сүнмәсенә бик зур бер этәргеч булыр дип ышанабыз. Әлбәттә Казанда уку ул шушы яшьләр өчен бик зур мәртәбә генә түгел, ул бик зур шушы байлыкка ия булырга мөмкинлек дип саныйбыз. Бирдә менә Татарстанда, Казанда белем алган, Кытайдан килгән, инде укып бетереп чыккан җегетләр дә күренде, бая күрдем мин. Алар инде укып бетерүләренә карамастан, инде Кытайда үзләрен бизнестан алып баралар, ләкин нинди генә чара булмасын, нинди генә эшләр булмасын, Татарстанда еш күренәләр. Димәк, эшләре Татарстан белән бергә дәвам итә. Без моңа бик шатбыз. Татарстанның президенты бик күп җирләрдән, менә үзе очрашкан җирләрдә дә ул очрашмыйча калган юк, дөрес әйттеләр. Кайда гына барса да, кайсы гына илгә, кайсы гына төбәккә барса да, аның программасында иң төп чараларның берсе ул татарлар шушындагы милләттәшләребез белән очрашу. Ул очрашуларның күбесендә миңа булырга туры килә. Андагы сөйләшү бик конкрет, менә шушы яшьләрне Казанда, Татарстан югары курсларында укыту мәсьәләләре ул төп мәсьәләләрдән санала. Безнең бик күп җирләрдә бүген җылап безгә мөрәҗәгать итүчеләр шактый. Безгә укытучы җибәрегез, безгә мәдәният чагына клубка белгә җибәрегез, безгә имам җибәрегез. Беркем җибәрмәячәк, сез аны беләсез. Кайсыгызның тиянесен калдырып, эшкә икенче планетага, икенче җиргә, икенче төбәккә китеп барасы килсен. Беркемне дә кичләп җибәреп булмый. Шуңа күрә дә әйдәгез аңлату эшләрен тагын да киңрәк җәелдереп, бу яшьләр өчен бигрәк тә кирәк.
үзегезнең инеләрегезне, сеңелләрегезне Казанда укытып, үзегезгә кайтару бурычы. Әлбәттә, Казанда укыган кешенең бик тиз генә кайтып китәсе килмәй. Аның бер яртысы Казанда төпләнә, әлбәттә. Без аны аңлыйбыз. Кишләп кайтарып та җибәреп булмый бит. Шатка шиндә шата, теге мәхәббәтне сатып алып булмый. Монда мәхәббәте төшкәч бер куада китәлми, Казанда кала. Калсыннар, яртысы калса да, яртысы кайтып китә. Безгә шушы кайтып киткән яртысы да бик мөһим. Чөнки менә шушы Кытайны гына алыйк, инде 75 бала Кытай, татар баласы Кытайдан килеп Казанда белем алдылар. Шуның яртысы гына Кытайга кайтса да, аларда татар тормышы сүнмәячәк. Әле хәле сүндермәгәннәр икән, безнең анда инде 2 гасыр элек узган гасырларда шушында барып урнашкан әби-бабаларыбызның буыннары, яңа буыннары татар булып яшәүне хуп күргәннәр икән, яши алганнар икән, шушындый зур халык арасында югалмаганнар икән. Димәк, безнең бүген мөмкинлекләребез күпкә артык. Шуңа күрә дә нинди белгеч кирәк, biz үзебезнең оешмаларга җитәкчеләренә шуны тукыйбыз. Безгә укырга җибәрегез. Татарстан укырга кабул итәргә риза. Менә министр үзе әйтеп тора. Аның кулында югары уку йортларында, төрле махсус урта белем уку йортларында кайсына укырга кирергә телисез? Бал турында сүз бара. Балның төрле мөмкинлекләре бар. Kimdir татар телен бөтенләй укымаган, kimdir нинди егә биргән. Без буларны барсында тигезләргә һәм уртага салып югары куйыкларның җитәкчеләре белән сөйләшәбез. Бер вакытта да чишелеш тапмыйча калганыбыз юк. Шуның өчен дә әйдәгез Казанга укырга килүчеләрнең саны меңләгән булырга тиеш. Шул вакытта гына безнең төбәкләрдә, бигрәк тә илебезнең, Русиянең ерак төбәкләрдә, Сибирләрдә, ерак тинчекләрдә татар яшәгән җирдә татарларның мохитын сакларга кирәкле белгечләр, тел белгечләре, әдәбият белгечләре булырга тиеш дип саныйбыз. Шуның белән бергә бүген бик кирәкле эш ул эшмәкәрләр, яңа эшмәкәрләр, яшь эшмәкәрләр буын тәрбияләү. Без юкка гына бөтен татар конгрессы ил буенча татар авылларын саклау программасы кабул иттек. Ул программа нигезендә менә шушы илебездә бүген 4000-дән артык, 4300 дөресрәге татар авылы бар. Шушы татар авылларында татар мохитын, татар телен, туган телне, гореф гадәтләрен саклау өчен безгә менә шушы программа кирәк иде. Без шуны булдырдык һәм әлбәттә татар авылларында бүген тормыш саклансын дисәк, без анда эшмәкәрлек үстергә тиеш. Эшмәкәрлек булмаса татар авылы яши алмаячак. Менә без моны кистереп әйтә алабыз. Шуңа күрә дә һәр елны без март аенда президент катнашында бик зур җыеннар җыябыз Казанда. Анда елдан-ел безнең авыллардагы инде аякка баскан эшмәкәрләр килә. Алар менә 30-нчы елларда, 20-нчы гасырның 30-нчы елларда авыллардан кулаклар итеп аларны сырып бетергән булганнар. Ләкин менә яңа мөмкинлек тууга, шушы авылларда яңа буын эшмәкәрләре барлыкка килде. Димәк, татарның рухы сүнмәгән, татарның күңелендәге сату алу, эшмәкәрлек сакланган. Безнең шушындый дәрәҗәдәге бүген авылларда яңа буын барлыкка килә, бүген яңа катлам барлыкка килеп ята. Шуңа күрә дә менә яшьләргә шуны әйтер идем, кайсы төбәкләрдән килгәнсез, яшьләр арасында төрле чаралар, уен килке бик әйбәт, биюләр бик әйбәт, яшьләр кичәләре танышу өчен аннан да файдасы иң файдалы әйберләр, ләкин кирәкле әйберләрне дә авыллардан яшьләрне җыеп, үзегездә эшмәкәрлекне булдыру турында, эшмәкәрләр идеясе белән яшьләрнең янып китүләрен булдыра кирәк. Чөнки эшмәкәрлек үзеннән-үзе тумый. Татар гаиләсе үзеннән үзе тумаган кебек, татар гаиләсе булдырыр өчен әнә таныштыру агентстволары эшли. Бүген инде бер дә сер түгел, әтиәләргә дә үзара танышып, үзара балаларын кавыштырырга бик вакыт җиткән. Ялышып утырмагыз, бирегә килгән яшьләрнең, мин беләм, һәрберегез уегызда, чөнки яшегез шул тирәдә 20 белән 30 арасында гаилә құру мәсьәләсе һәр кемнең күңелендәге иң төп мәсьәлә. Шуңа күрә ялышып утырмагыз, килгәнсез икән, танышыгыз да.
Gerçekten kime aytırmını. Mına yaşlar kişileri demekte biz. Buna nindidir bir развлекательный işini itip koramagız. Yaşlar kişileri bile şuna kirek deyindi o. Saratovlarda 7'şer 8'er kişi Tatar yaşlarının altına sayın jiyalar iken. Samara'da şulay. İdil bu şehirlerinde bu şaktı sallı eybirler. Sibirlerge de şundan örnek alarak kirek idi dini. Sizge de Tatar şeyler ölmedin indi, hatta bir Tatar yaşlarını tanıştılar. Nice yıldan beri Tatar şehirletirge tırışam, etisi Tatar uyuşması jitekli. Big avtoritetli, yüzler big bulgan. Tatar jigiti tabam deyip göreyim. Mene, bitti, körüngüz jigitler, ne ol? Hane bir dini çıkıp bülep aldı, tırıp basalı. İskittiş kreatif, iskittiş bankir kıstatı. Anda big köp jigitler kızlar türlü illerden etiyaniler jibergen her birisinin muhiti var. Her birisinin yüzünde parlap giderler. Etiyaniler kabul etirgenler. Avustralya'da da, Amerika'da da, Finlandiya'da da, Türkiye'de hem başka jillerde. Bina köp jillerden saltıratalar. Kızımı jiberem zinhar için Kazan Tataristan sizin için. Tataristan prezidenti yüzü şuay deyip tura. Hani Innopolis degen şehir kıra başladılar. Indi şu şekillerde anda yurtlarını tapşıralar. Yaşar için yurtlar tapşıralar. 150 bin kişi yaşayırlık şehir bulaşacak İdil'nin orayağında. 150 bin kişi. Uylap karagız. Barsı da şunda IT-işlikler jeylilat yiyiş. Bugün yaşlardan IT-işlik bulmayan kişinin bin tavuk bulmaytıkandır. Siz barınızda IT-işlikler. Mene şu şehirde Tatar yerinde, Tatar gaylası kırıp, Tatar bulup yaşasanız idi, yaşarga sizge mümkünlikler var. Rahim itigiz, Tataristan prezidenti, Tataristan sizni kütüyor. Biz mene sport ministri bir de çıkış yasadı. Tataristan iktisat boyunca gana tügel, sport boyunca da big nıgalga gitti. Üniversitede da yardım etkendir. Buna elbette milletimizin yalqov bulmağı, tapkır buluğu, zihinli buluğu, hem başkalar sport başı uylanmayan kişi zor sportmen bula almayı. Nindigine sportta bulmasın, birinci şirattanın zihinli işlerge tiyiş. En kısa yolunu tabırga tiyiş, en kısa vakitini tabırga tiyiş. Şuna göre de biz bulay uyladık, mene 2 yılga bir Tatar yaşları forumların indi kirttik gamelge, ulusvay bara. Biz bu yıl sizin bilen birge mini futbol boyunca turnirda jirga deyip uylap koragan edik. Şunu iğrenip algandan soň üzünün de bir köp jirlerde bizning mini futbolga şekillenişi Tatar komandalары var iken, şunu köp ekenin bilgenden soň yüze bir zor formatga çıga. Biz bu formatını kelesi yılga mene 1 yılını forum bola, 2-nji yılını sport başkalasında sport oyunları, Tatar yaşlarının sport oyunları. Kim sport bilen şekillene, kelesi yılga rahim etsinler, komandalarınızı çağırtırız, mini futbol bigirek de. Endi mini futbol negizinde bizge Tatar yaşlarından zor sportmenler kirek. Tatarda biz bune şunu anladık, sport başkalası bunu biz indi takmin ettik. Şuna eğer de Tatar bağları sportmenlerinde terbiyeli alsak, bu bizning kelajakdagi tag'inda zo'rroq o'ngishimiz bo'lajak. Shunga ko'ra de bir kimde yalqovlarni gati eshitgan, u Sibirda yashaymi, Kinchirishdami, Krasnoyarsk krayındami, onda da 40'tan artık Tatar avulu var tayga içinde. Mine şu tayga içinde üzerinin avulunda, üzerinin mektebinde, şu sport zalda kişini arttırıp sportta hazırlansan, ama zor dünyaya çıkırga bir neyde avurluğu yok. Şunu bilip dururuz. Şu kichkinegina avullardan mine degan sportmenlar kelip çıga. Ул зур шәһәрдән чыкмыйда әле, зур шәһәрдә күбрәк йоклыйлар, кичкенә авылда күбрәк эшлиләр, күбрәк йөриләр, хәрәкәт итәләр. Хәрәкәт ул спорт. Шуңа күрә менә без спорт министрлыгы белән киләсе елга, Алла бирсә, яңа бер проект башларбыз дип өметләнәбез. Бу яшьләр, татар яшьләренең спорты. Без сезне шуңа чакырып калабыз. Сезнең закка китте булай. Менә шушы
5 günlük program içinde sizge bik kirekli, tefsilli, istek alırlık çaralar bilgilengen, onun her birisini siz faydalanıp, aktif bulup, katnaşıp, diskussiyalarda öz fikirlerinizni başkalar bilen çalıştırıp, mine şuşu forumdan üzerinizge zor bagaj toplap gitseniz idi, hem bu bagajını gelecekte Tatar yaşlarını, Tatar etip yaşatı için kullansanız idi. Muhtarız sizge rahmet.